Менә алар ике төрле. Бар зур-зур абзыйлар. Хәзрәт, син бит безгә әйтәсең, зина, ярамый никахсыз торырга. Син беләсең бит инде, менә без килик әле, безгә никахны укып, тиз генә укып нитәрсең. Мин әйтәм, юк. Нишләп, хәзрәт? Без сиңа мәчеткә ярдәм итәбез. Ә син? Әйтәм, чөнки апа белер. Кем укыды, аны да белер. Аннары минем башымны өзәр. Әйтәм, шуңа күрә мин укымам. Гафу, гафу. Шуңа күрә монда әзрәк Апаның белүе беренче шарт түгелме соң анда? ул Юкмы? шарт булып тормый, но ул әдәп. Әдәп, Әхлак, ну ничек инде син? Ул бит китми, ул бит синең хатының. Хәл син икенче хатынны, өченче. Алар бит барыбер бер-берсен танырлар, бер-берсен ис буенча танырлар. Аха, синдә кемдер бар дип. Менә әлбәттә ул мәсьәлә бик шундый бик авыр мәсьәлә һәм яшьләребез, егетләребез, абзыйларыбыз уйласын.